Fashion style. Siz hamanda noski üstündən slansı kiyip sviterіңізні штаныңызға қыстырасызмы? Siz hamanda ботинкаңыз зур болса, ішіне қағаз тутырасызмы? Алайса біз сізге келеміз. Бүтін дүнияға танылған бірінші татар стилистлары достым Энджи Байрамо. Узи Сабиро. Тігілген дүния тапшыруы. Тегелген dünya, tегелgen dünya. Haydi sinde, tek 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 tek. Достар, әтігілген дүния тапшыруының спонсоры Ознақай шәһәрендә орнашқан хатын-қыздар киімі магазины Опақай. Опа кім келе анда? Құдағы, No. қойнана, No. биянай, Yok енді. апақай. В точку. Хочешь покорить Ознакай? Одевайся в Опақай. Сертификат РФТВ надзорным органом от 11.12.2004 года не является публичной офертой. 6+. Гляну там. Сен вообще постоянно. Достар, Милан, Париж, Лондон, Майами, Қазан, Жилка. Бұл төбәкләрні нәрсә бірләштірә? Нәрсә? Дұрыс, аларның һәр берсендә модны һәм стильны итеп киенә беләләр. Ну, Жилкада бәлкім бик стильны түгелдер, ну киенә беләләр. Киенә беләләр. Минем анда жүргән бар, бер генә шәрәкче дә күрмәдем, барысы да киенгән. Браво. Браво, достар, кулларны шабыйгалы үзләренә, молодцы. Кайчагында шундый сүзләр әйтеп куясың, просто үл дә китау. Просто астагфируллайшн. Әле мен сені Бразилияның башкаласы Рио-де-Жулерио дип торам. Энджи, каян алдың син бу псевдонимны? Нәрсәне аңлата Энджи? Бик гади, дуслар. Мин Энджи, потому что минем әнинең исеме Инжи. Прикольно. А нигә син чит илдә генә Энджи, ә Чаллыга кайтсаң кире Сирень Байрамовка әйләнәсең? Ну, иншалла да минем Энджи икәнне белсәләр, точно бәреп үтерәләр. Карале, ә син нигә Узи? Беләм, Узи автоматы. Бер сөйли башласаң, та-та-та-та-та туктатып булмый. Прикольно, ну юк. Алайса медицинский аппарат Узи хөрмәтенә. Син бөтен якты ичке дөньяңны халыкка ачып күрсәтмәкче буласың, да? Прикольно, но юк. Ни өчен мин дуслар Узи? Потому что минем әтием үзбәк. Да ладно. Так мы? Хөрмәтле дуслар, ә инде безнең тегелгән дөнья тапшыруның икенче спонсоры үзебезнең Казанда урнашкан Вьетнам базары Питот. Гафу итегез, менә бай бер ничә сум тора? Питот. Ә менә монысы. Питот. Ана тегесе. Ничә? Ничә дисез? Уфалла ярат. Питот. Хөрмәтле дуслар, ә яңа елга таба безнең скидкалар рәхмәт итегез һәм бөтен әйбер булачак. Ватимтот. Гафу итегез, менә бай бер ничә сум тора? Ватимтот. Ә ничә сум тора иде? Питот. Көтеп калабыз, дуслар, рәхим итегез. Tегелgen dünya, tегелgen dünya. Haydi sinde, tek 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 tek. Кара, Узи, нишләп мин монда бер үзем тектерәм? Син кая киттең? Син вообще нигә шишендең соң әле? Просто татар халкы да күрсен, что такое стиль. Рәхим итегез, дуслар, минем хәзер үземнең бренд, бутик ТТТКТ. Чё-то ишеткән җыгы, ул ТТТКТ нәрсәне аңлата инде ул? Тфу-тфу-тфу, күз тимәсен. Прикольно. Алайса сиңа срочно минем дә магазиннарга кирип чыгарга кирәк. Исеме АШБ. Ансы нәрсә була инде? Амин, шулай булсын, прикинь. Логично. Дуслар,
Біз өзіміздің тігілген дүния тапшыруына һәр вақытта да гади генә егетләрне чакырабыз да, алардан шын мачо ясап кайтарып җибәрәбез. Испанский мачо. Julio Iglesias. Просто tanto condiciono para sido no volverá más. Me pintaba las manos, la cara al azul. Iba para Узи, булды. Һәр тагын температурам күтәрелә, нормально. Аңладылар, достар, каршы алыгыз. Сезнең алдыгызда гади генә татар егете Динар. Tegelgen dünya, tegelgen dünya. Eydesinde tek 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 tek. Гади авыл егеті Динар. Ул хәтта шит илдә, Төркиядә, диңгез буенда ял иткәндә, барға килеп барменнан мохито урынына сөтле шәй ди. Ул шул кадәр гади егет, дуслар. Аның даже носки тишелсә дә, ул аны алмаштырмый. Тишеген менә шулай ике бармагы белән кысып тота да шулай йөри. Аңа Дольче Габбана дисәң дә, ул аны Диана Кабан дип ишетә. Короче, колхозник. Һәм без аны бүген үзгәртәбез, дуслар. Башлыйбыз атлап йөрүдән. Әлбәттә, дуслар, сезнең алкышлар астына әйдәле чемпион җырып күрсәтәләр. Рәхимит. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots. Килеп җиттеңме инде? Энджи, это ужас. Бу кеше просто как будто арматур кисәге йоткан да шулай йөри. Юк, ярай йөрү, Энджи, син монда чырайны кара әле. Монда бит мәңге таң атмаган. Моның чырае әйме? Как будто Тимаев белән Уразова аның психикырында видео төшергәннәр. Белмим, кыяфәт как будто 12-та концерттан соң урамга чыккан һәм машинасы юк. Динар. Йөргәндә иң мөһиме менә катып тормаска кирәк. Ат души, менә кара әле миңа. Ихтибар ит. Без проблем. Ат бедра. I've got no roots, but my home was Күрдек, never менә on ничек the кирәк. ground. I've got no roots, but my home Җиңеллек, Динар, аңлыйсыңмы? Менә техникасын ал. Күрәсеңме? Менә әбиләр в шоке. Монда бабайлар да бисмилла укый башлады, по-моему. home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on Энджи, белмим, кеше түгел бу. Моның бер җирдә селкенми бит. Әллә нәрсә? no roots. Странно. Син булай йөргәндә минем бөтен җирем селкенә. Дустым, синең дә шулай матур иттереп йөрисең килсә, таң атканда Дубравушка урманына чык, таштанын төшереп кырмыска ясына утыр. Ана эрерәк кырмыскалар эләккән һаман җибәрми. Августта утырганы. Ладно, бер жыл байда синдән дә кеше ясарбыз. Башлыйк әле менә шушы матур сары жилеттан. Жилет лучше для мужчины нет. Тем более, когда тешләре белән бер төстә. Ки давай. Кимим моны? Ой, ки давай кеше заготовкасы, синең өчен тырышабыз, Динар. Һәрберне тортам мин сиңа. Миңа мул. Гафу итегез. Слышь ты, чепушила? Алло, гараж, ты что, берега попутал, что? А бер звонок тоқташтан малайлар килеп җитә, баңгайыңа берне бәреп җибәрәбез бит. Понял? Олень. Буксует еще тут. Гафу итегез. Просто кешелеклерәк булырга кирәк, аңлыйсыңмы? Ярамый. Фу, Узи, ну син же скачок вообще. Син аны ачуланганда хотя бы исемен әйт инде, мин бит үз өстемә алам. Мен әйтәм, зря чәчне күтәргәнмен, олень булып күренә башлады бугай. Мен әйтәм, нәрсә шул кадәр шипушит иткәнмен, мен нигә акырра бу? Аякты бала җөннәре каплап бетерде. Нәрсә? Тю, йоттыңмы, Йомран? Ки давай. Пока абыең таптамады. Дуслар, безнең тапшыруның тагын бер спонсоры. Чистайда агызылган ир-яңа энергетический напиток Фанфурик. Фанфурик бер очрашу үзе бер гомер. Перед употреблением проконсультируйтесь у специалиста. Энджи, кил монда. Карап торам, минем вообще гениальный бер фекер. Фекер? Фикер. А. Энджи, давай без аның кулына тоттырабыз, küçük.
Et. The dog. Das ist wow wow. Собака. Come on baby. Шалбатлы биялай. Энджи. Эт бит матур. Да. Күз алдына китер қолында бәләкәй генә матур гына сучка. И аның бу йөзе сизелмәячәк. Нормально. Супер. Только хәзер этләр не в тренде, аларны берәү дә күтәреп йөрми. Нәрсә тәкъдим итәсең? Хәзер вообще башка җанлы күтәреп җыйлар. Берәсен килсә, Татарстан президенты Рөстәм Нургалиевич Минихановның Инстаграмына кер дә кара. Әнә. Oh my god. Бу бит кәҗбәтие. Нәгүзе. Так что, дустым, синнән бер бәрән. Ну, елма инде бераз. И вообще, җәле бу курсаңны тазарып беткәнсең дуңгыз урынына. Хәзер таза кешеләр не в моде. Торасың монда бүкән кисәге, шулай бит? Динар, әз генә үз өстеңдә эшләргә кирәк. Хәзер кроссфит, фитнес, бассейн, bütün мөмкинлекләр бар. Диета кебек әйберләр белән әзрәк дуслашырга кирәк. Работай над собой. Колобокның двоюродные. Ужас, Энджи, син аның янында просто дюймовочка. Әйдәле без аңа берәр костюм кигереп Давай, у китик. меня прикольный пиджак. Вообще. О, яшел, яшелшә. Яшел димә инде, бигрәк авылча яңгырый. Green диген. Бу кеше грин сүзен аңламый шул. Ну, авылча да стильный әйтеп була бит. Динар, каран инде стильный, сенажный пиджак. Сенажно-сенажевенький. С добавлением яшь Борщакового. Ой, дуслар, карагыз әле ничек менә кеше үзгәрә. Әзрәк җылмайса еще немножко. Вообще. Стиль, дуслар, питрәч басуында кукуруз чәчәк ата. Менә кукурузның жүннәре дә булды. Һәм соңгы штрих. Ни булды? Ят. Маникюр эшләмәгәнмен бит. Вау! Динар, синмисең бу? Мин Динар түгел, мин Диего. Алкышлар, алкышлар, дуслар. Браво. Шушы гади авыл егетләренә Браво. мачо ясадык. Сезнең өчен топ журналы бардылар. Стилист мирового класса Энджи Байрамо. Узи Сабиров. Гади генә киенмәгез. Тиктереп киенегез. Tegilgan dünya